Ауzu биллахи минеш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга да ике дөнья бәхете һәм дәрәҗәсе бирә күрсен. Гыйбадәтләребезне кабул кылып, гөнаһларыбызны гафу кыла күрсен. Әйткән һәр бер хәмд сәнәләребез Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ирешеп, һәр бер хәмд сәнә һәм дә ки салават шәрифләребез Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рух шәрифләренә ирешергә насыйплар булсын. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә иншаллаһ безне зурласын динебез белән. Чөнки дин белән зурланмаган кеше башка бер нәрсә белән дә күтәрелә һәм зурлана алмый. Инде белгәнебезчә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең хәзер шундый билгеле бер кисәтүләр китте, шулай бит коронавирус дигән нәрсә килеп чыкты. Бик күп авыручылар барлыкка килгән, кызганычка каршы Мәскәүдә дә, Европа илләрендә. Кытайдан чыккан нәрсә иде бу. Хәзер инде Кытайда бетеп бара ди, ягъни кимеп бара ди. Ләкин башка илләрдә бу әле арта гына. Төркиядә дә менә беренче мөселман илләрдә булып, Төркиядә барлыкка килде рәсми рәвештә бер авыручы. Шуңа күрә инде Казанда да бар бер кеше авырган кеше, бәлки күбрәктер дә булырга шулай бит. Менә шуның өчен инде билгеле бер саклану чаралары да таләп ителә бу очракта. Нинди саклану чаралары? Монда, мөхтәрәм кардәшләр, сөннәт буенча яшәргә кирәк. Менә иң яхшы саклану чарасы сөннәт буенча яшәү. Бу нәрсә дигән сүз? Бу ашар алдыннан кулны юу, ашаганнан соң кулны юу. Бу сөннәт. Авызны чайкау ашаганнан соң, шулай бит. Авыз борынны чайкау тәһарәт вакытында, чөнки бездә тәһарәт ул шушы авыруларга каршы бик яхшы профилактика. Авызны чайкаган вакытта тамакны чайкау. Кай вакытта авызны гына чайкыйбыз, тамакны онытабыз. Шулай ук борынны чайкаган вакытта суны әйбәтрәк итеп алырга, борынга. Шулай бит эчкәрәк керсен өчен, монда борын белән авыз ташкан җиргә кадәр керсен өчен яхшылап итеп сеңгерергә, иртә белән торганнан соң борынны әйбәтләп сеңгерергә, су белән чайкап. Ни өчен? Без сөйләгән идек моның турында. Чөнки төнлә шайтан монда йоклый икән безнең. Шайтан кереп, менә монда йоклый. Шуңа күрә иртә белән торып сеңгергәндә, анда нәрсә яшел, сары инде генә төстәге чыкмый анда, шулай бит инде. Үзегез күргәнегез бардыр инде, сеңгерсәгез. Иртә белән сеңгергә онытмагыз. Чөнки ул көне буе җыела, ул үлеккә әйләнәннән соң. Менә монда иртә белән яхшылап сеңгермәсәгез, аннан соң ул авыруга китерәчәк. Бу сөннәт. Бу сөннәт. Моны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм эшләгән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тешләрен чистарткан вакытта теш мисвак белән, мисвак, мөхтәрәм кардәшләр, ул теш чистарту өчен иң әйбәт әйбер. Теш щеткасы, именно шушы тешнең казнасын десна дибез инде, массажламый. Мисвак массажлый. Әгәр дә теш казнасы яхшылап массажласаң, кан йөришен яхшылатсаң, эмаль калыная икән. Эмаль восстанавливается, русча әйткәндә. Әле менә яңа гына ачыш бу галимнәрнең. Шуңа күрә дә әйбәтләп тешләрне юганда һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм тешләрен юган вакытта мисвак белән ул телендә чистарткан. Тамагында чистарткан мисвак белән. Әйтәләр бит рекламада теге телләрегезне чистартыгыз тамакны да дип. Пәйгамбәр саллаллаһу тешне генә түгел, тамакларына чистарткан. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, бик яхшы профилактика. Инде исәнләшергәме, юкмы кешеләр белән? Кул биреп. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кул биреп исәнләшкәндә гөнаһлар бетә ди. Шуңа күрә без моны туктата алмыйбыз. Гөнаһлар бетсен. Шулай бит инде. Гөнаһлар бетсен. Әмма ашаган ичкән вакытта шулай бит инде кулларны юырга кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тишкергәндә, җиткергәндә киңәше бар авызны каплау турында. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тишкергәндә яки киеме белән каплаган булай, я булмаса кулы белән каплый торган булган. Шуңа күрә тишкергәндә, җиткергәндә шулай ук капларга кирәк. Әгәр син авыру булсаң, башкаларны ияртмәскә. Бу да сөннәт, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм әлбәттә инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, авыру булган җиргә бармагыз ди. Үзегездә авыру булса, аннан чыкмагыз ди. Авыруны таратып йөрмәс өчен. Менә шушындай сөннәт кагыйдәләрен шулай бит кабатларга кулланырга тырышырга кирәк. Әлбәттә инде теге җилләтү һәм дә ки һаваларны җилләтү, нитү, булар бөтенесе дә инде шулай ук медицина буенча моны кулланырга була. Суган ашаргамы, юкмы? Мәчеткә йөргән җиргә суган белән килергә ярамый. Фәрештәләр монда җирдән качалар. Суган сарымсак булган җирдән шулай бит. Шуңа күрә бер медик шундый киңәш бирә, суганны чәйнәп ашамагыз, сарымсакны чәйнәп ашамагыз ди, йотыгыз ди. Тиегез дә йотыгыз ди. Ул эчкә дә файда бирә һәм исе дә булмый ди. Шуңа күрә менә шулай кулланырга мөмкин, әмма инде монда
икенче җомгага хәзер сарымсак суган ашап сасып утырмагыз. Шулай бит. Мин үзем сизмим. Үз сизмим, ну күздән яшь агырга мөмкин. Шулай бит анасы монда карап укып булмый. Һәм яныгызда кешеләргә утырганда да аларга уңайсыз булырга мөмкин. Менә шундай мөхтәрәм кардәшләр, киңәшләр, кагыйдәләр бар, шуңа күрә инде буларны үтәргә тырышырга кирәк. Һәм бүген дә мөхтәрәм кардәшләр, безнең вагазыбыз багышлана сәламәтлеккә. Нинди сәламәтлеккә? Хәзер үзегез мөхтәрәм кардәшләр күрерсез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Куллу сулама минан наси алейхи садака." Һәр бер тәннең агъзасыннан, буыныннан садака бирергә кирәк. Сәламәт булыр өчен садака бирергә кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Сөннәт. Шуңа күрә теге хәзрәт садака сорый дип уйламагыз, шулай бит инде. Теге хәзрәт садака сорый дип уйламагыз, просто бирегез сез аны. Уйламыйча гына, шулай бит инде. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның хәдисе һәр бер буыннан түләргә кирәк садакады. Менә бу буыннан садака бирелмәсә, кеше авырый башлый. Һәр бер буын, һәр бер суставтан садакасы бар икән үзенең. Нинди садакалар? Көн сайын моны эшләргә кирәк дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Куллу яумин татлугу фиһи шамс." Ягъни атнага бер тапкыр гына түгел. Шулай бит. Көн сайын шушы садаканы бирергә кирәк ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям санап күрсәтә садакага нәрсәләр кергәнен. Тагдилу бәйнә итhnәйни садака. Ике кеше арасында кешеләрне дуслаштырсаң, бу садакадыр. Кешеләрне дуслаштыру, мөнәсәбәтләрен шулай бит яхшырту, бу садакадыр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Ва тугину раҗулу фи раббатихи фи даббатихи фатахмилу алейха ау тарфағу лаху матаъаху садака. Кешегә ди хайваны белән булышсаң, кешене элек хайванга утырып йөргән кешеләр, мәсәлән, авызыннан тотып торсаң, шулай бит инде башыннан тотып торсаң, ул бик җайлы. Әгәр дә кешегә утырга, төшәргә җайлы, шулай бит инде. Шулай ук, әгәр дә шул хайванга берәр инде әйберен тияргә булышсаң, бу шулай ук садака ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Вал калимату таyyибату садака. Яхшы сүз садака ди. Матур сүз кешеләргә әйтелгән, шулай бит. Ва би кулли хатватин тамшиха иля салати садака. Намазга барган сайын сиңа садака була ди. Шуңа күрә шушы профилактика өчен мәчеткә йөрергә ярыймы, юкмы дигәндә анда кеше җыела. Мәчеткә килергә мөмкин, әгәр син авырмасаң үзең инде, шулай бит. Һәм килгән сиңа, килгәндә Алла бирсә, шулай ук садака савабы язылып бара. Шушы буыннарыңнан бирелә торган садака. Ва тумитул аза ани тариqi садака. Һәм юллардан берәр инде пычракны яки берәр инде кешегә кымачалый торган әйберне алып кую, ул шулай ук садакадыр. Хәзер бу бик актуаль. Кыштан соң юлларда чүп-чар бик күп. Кай вакытта такталар, бруслар ята трасса уртасында, шулай бит. Тукта, алып куйдың, менә сиңа садака, менә сиңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның сүзләрен үтәү. Менә буларны эшләмәсәң, мөхтәрәм кардәшләр, нәрсә була? Буларны эшләмәсәң, кеше авырый башлый. Буыннарыннан садака чыкмагач, буыннар авырта, сәламәтлеккә зыян килә. Күргәнебезчә, бу сүзләрдә кешегә ярдәм турында бик күп сүз бара. Кешегә ярдәм итү өчен, мөхтәрәм кардәшләр, бу хәрәкәт кирәк. Күргәнебезчә, монда күп нәрсә хәрәкәт белән бәйле. Димәк, хәрәкәтләнсәң, син шулай ук авырмыйсың икән. Безнең күп авыруларыбыз хәрәкәтләнмәү аркасында. Чөнки хәрәкәт юк. Машинага утырып йөрибез, шулай бит. Өйгә кайткач утырабыз, хәтта ятабыз дип әйтик инде. Мәчеткә килсәк утырабыз, эшкә барсак утырабыз. Бүген күп нәрсә утырып эшләнә. Бүген безнең иң хәрәкәттә булган әйберләр бу бармактыр. Иң хәрәкәт итә торган шушы бармактыр, шулай бит. Кайбер профессионалларның бу бармаклары ызнырак була һәм югарак була. Шулай бит инде. Нәрсә өчен? Телефон тотар өчен, шулай бит инде. Иң хәрәкәт итә торган әйбер бу. Димәк, үлгәннән соң да бу бармагың сәламәт була әле син. Шулай бит инде. Калган җирең инде сәламәт булмый. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, сәламәт булыр өчен, димәк, хәрәкәт кирәк икән. Әлбәттә, шуңа күрә дә киңәш итәсем килә, спорт белән дә шөгыльләнергә. Әгәр дә сезнең инде, мәсәлән, кешегә булышыр хәлегез юк икән, мөмкинчелегегез юк икән, шулай бит. Бүгенге көндә бит әле булышыр кешеләрне дә табырга кирәк, эзләсәң баралар. Шуңа күрә хәрәкәтләнергә була, спорт белән шөгыльләнеп тә, шулай бит. Җәяү йөреп тә, каядыр анда спортзалга барып та инде, әлбәттә, мөселман кагыйдәләрен үтәп дип әйтик инде.
Менә шулай итеп, хәрәкәт, мөхтәрәм кардәшләр, безгә шулай ук сәламәтлек ярдәм итә. Әгәр дә инде хәрәкәтне дә, савапны да бергә кушсак, менә бу кешегә ярдәм итсәк, икесен дә алабыз. Икесен дә алачакбыз шулай. Әгәр дә инде син, мәсәлән, бүген кунакка барып килим әле дип чыгып китәсең, дустыңның янына, бер ике остановка шулай бит, 3 остановка. Җәяү барып кайтсаң шуны, менә сиңа хәрәкәт, менә сиңа савап та була. Әгәр дә инде син кемгәдер кереп, иләрен җыштырып чыгам дисәң, мәсәлән, Әбу Бакр радиллаһу анһу кебек шулай бит, бер сукыр әбине көн сайын килеп, иләрен җыштырып, аларга ашарга пешереп китсәң, хәлиф булганнан соң да. Ул хәлиф әле шулай бит, президент, шулай да килеп ярдәм итеп йөри, хәрәкәт кыла, менә бу да сәламәтлек, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә эзләгән чиракта мондай сәламәтлек чараларын табырга була. На Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим: "Ва та'авану 'алал бирри ват-тaqва". Бер-берегезгә булышыгыз изгелек кылыр өчен ди. Бүгенге көндә бик күп, мәсәлән, изгелек турында күрергә була соцсетләрдән. Мәсәлән, язалар: машина кирәк ризык таратырга. Машина кирәк, мәсәлән, монда кемнәрдер алып барып кайтырга. Булар да хәрәкәт, мөхтәрәм кардәшләр. Утырып кайтсаң да, син машинага әйбер тияргә кирәк, чыгарырга кирәк шулай бит. Булар шулай ук хәрәкәт һәм әлбәттә инде шулай ук үз чиратында бер савап була. Әгәр дә шундый бер мөмкинчелек бар икән, каядыр ераграк җиргә барып савап эшләп кайтырга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям тагын бер хәдисенә туры килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Сәфәр кылыгыз, сәламәт булырсыз" ди. Сәфәр кылыгыз, сәламәт булырсыз. Бер җирдә генә утырмагыз. Ягъни сәфәр кылыгыз ди, йөрегез, хәрәкәтләнегез ди. Шул сәламәт булырсыз ди. Шуңа күрә без тагын шушы хәдискә һәм сөннәткә туры киләчәкбез, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм шулай ук инде менә шушы хәрәкәтне, савапны ничек табырга соң дисәгез, аны карарга кирәк кардәшләреңгә. Кардәшләреңгә берәр ярдәм кирәк түгелме? Берәр нәрсә эшләргә кирәк түгелме кардәшләреңгә? Мохтаҗ кешеләр бүген хайран, күп шулай. Кемдер йорт сала, кемдер өендә чокыр казып маташа, канализация чокыры менә хаҗай көн эшләр башлана. Кыш көне кемдер кар кыри, шулай бит инде. Аларга шушы рәвешле итеп ярдәм итеп, син үзеңә дә хәрәкәт була, һәм шулай ук кемгәдер тагын яхшы була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Мәсәлул муъминина фи таваддихим ва тарахумихим ва тагатуфихим мәсәлул җасад". Мөэминнәрнең мисалы бер-берсенә булган мәхәббәт яратуда, бер-берсенә күрсәткән рәхим шәфкатьтә, йомшаклыкта ул ди тән кебек ди. Тән кебек ди. Тән нинди мисалда? "Иза штака минху гадвун", әгәр дә безнең тәнебездә бер буын яки бер агъза авыртса ди, "Тада'a лаху саирул җасади бис-сухри вал-хумма". Бөтен тәндә шушы авыртуга температура белән җавап бирә ди. Әгәр дә синең бармагыңа инә кергән икән, шулай бит, бу инә хәзер узак булса, үлек җыелса, температураны күтәрерләр шулай бит. Алла сакласын, гангрена да китергә мөмкин. Бу бөтен тәнгә тәэсир итә. Чөнки кан шуннан йөри, кан бозыла. Бу бөтен тәнгә тәэсир итә. Димәк, бу агъзаны яки кисеп алырга кирәк, яки аны даваларга кирәк. Ләкин син аны ихтибарсыз калдыра алмыйсың. Менә монда да шулай. Бер мөселман кардәшкә ярдәм кирәк булса, син аңа ярдәм итәсең икән, син бөтен җәмгыятькә, ягъни бөтен тәнгә ярдәм иткән кебек, бөтен мөселманнарга ярдәм иткән кебек буласың. Мөселманнарның хәлен җиңеләйтәсең. Әгәр син аны калдырасың икән, ул авыру булса, ул зәгыйф булса, калган мөселманнар да авыру һәм зәгыйф була, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә, әгәр дә хәрәкәт кылырга, шушындай изге эшләр эшләргә, садака бирергә дип эзләсәк, юлларын табырга була, мөхтәрәм кардәшләр, мохтаҗ кешеләр, һәм дә ки шушы ярдәм эзләп йөрүче кешеләр бүгенге көндә Аллаһка шөкер шулай ук бар һәм җитә. Инде иншаллаһ, мөхтәрәм кардәшләр, русчада сөйләп китик. А'удhu billahi минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о хороших, благих делах, но с привязкой к здоровью. Потому что сейчас такой момент, насчет здоровья много говорят, и очень актуальный момент, да, распространяется коронавирус, так называемый, от которого уже многие умирают. Умирают пока люди старшего поколения, так как у них ослабленный иммунитет. Но я думаю, что и у молодых людей сейчас тоже ослабленный иммунитет, и тоже это может быть чревато при заражении. Поэтому, дорогие друзья, конечно же, меры предосторожности надо соблюдать. Надо очень серьезно соблюдать сунну, чтобы не повредить иммунитет. Это значит и правильно питаться халяль.
это значит мало есть, потому что когда много ешь, болезнь развивается лучше в организме. Вы знаете, почему, когда человек болеет, пропадает аппетит? Это защитный механизм организма. Не надо, поэтому Пророк сказал, не заставляйте есть больного человека, его Аллах Тааля кормит. А мы что ему говорим? Тебе надо есть, да? Суем ему эту бульон куриный. Как будто он исцеляет все болезни, так скажем, да? Наоборот, то есть этому человеку он должен сам контролировать. Хочет есть, пускай ест. Не хочет, не ест. Это как бы защитный механизм организма. Видите, как Пророк сказал об этом, а у нас наоборот, к сожалению, делается. Поэтому, как профилактика, нужно меньше есть, чтобы уже сохранить свой организм. Также соблюдать сунну по гигиене, мыть руки до еды, после возвращения домой. Не обязательно с мылом, потому что мыло не убивает бактерии. Мыло помогает смыть эти бактерии только. Мыло не убивает бактерии, помогает смыть быстрее. Поэтому, если вы будете чаще мыть просто простой водой, даже если мыла не будет, эффект будет такой же. Иногда мыло даже вредно. Он смывает еще и полезные бактерии, которые нужны нам в руки. Поэтому после мыла мы можем ощутить какой-то, то есть дискомфорт, сухость там или еще что-то и так далее. Вот, поэтому такой момент тоже есть. Полоскать рот и нос при тахарате, то есть это делать тщательно, грамотно, как по сунне. Полоскать горло, не только рот. Да? Воду как можно больше пускать в носовую полость, чтобы вымывать оттуда все нехорошие вещи, да, все нечистоты и так далее. Вот это, то есть тоже, дорогие друзья, старательно надо соблюдать. И, конечно же, чистить зубы тоже мисваком, потому что щетку мы с собой носить не можем. Жевательная резинка это только в рекламе помогает. На самом деле это не помогает очистить зубы. Да? Надо вот, поэтому при себе можно иметь мисвак, чтобы почистить зубы, например, после еды там и так далее. Вот эти все гигиену тоже надо соблюдать. Если вы болеете, то лучше не заражайте никого. Если чихаете, надо чихать либо так, прикрывшись одеждой, платком, либо рукой. То есть это вот мера профилактики по сунне, которую сказал, нам велел пророк, саллаллаху алейхи вассалям. По сути, любой мусульманин должен это знать и соблюдать. Ну и, конечно же, ходить в челме. С чем это связано, вы скажете, ходить в челме? Когда вы умрете, чалму вашу размотают и похоронят, это используют как кафельник. Да. Это уже самый экстренный случай. Это когда врачи рекомендуют, когда идешь к врачам, да, они рекомендуют, вам надо идти в санаторий, грязелечением заниматься. Говорят, а что поможет? Нет, но будете к земле привыкать. Здесь тоже будете ходить в челме, помогает, не помогает, но зато похоронить уже есть в чем, да? Уже кафельник будет при вас. Это, конечно, юмор мусульманский. Таким образом, дорогие друзья, конечно, это все надо соблюдать. Но соблюдать надо еще и другое. Надо делать хорошие, благие дела, чтобы укрепить свое здоровье. Оказывается, они между собой связаны. И связаны они, дорогие друзья, очень серьезно. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что с каждого нашего тела, кусочка тела, сустава нужно давать садака. Оказывается. Садака нужно давать у суставов садака. Это садака, когда ты даешь движением. Человек создан для движения. Если он не шевелится, не двигается, он автоматически заболевает. Вот когда человек, например, лежит просто, болеет, у него болеют ноги, и поэтому он вынужден лежать. Уже потому, что просто лежит, у него развиваются другие болезни. Пролежни появляются сразу же, да? Кровь неправильно циркулирует. Появляется проблема с легкими, отек легких, потому что легкие наши должны дышать полноценно. Там начинается вода собираться. Когда лежит человек, для него это уже следующая проблема. Хотя болят только ноги. Больше ничего не болит. Поэтому, дорогие друзья, много лежать тоже не рекомендуется на самом деле. В этом плане у нас мужчины чаще болеют. Потому что у них любимое место это диван. Да? Пришел, лег в удобную позу, а жена там что-то готовит, шевелится, вот поэтому они меньше болеют. Вот они поэтому дольше нас и живут. Вот. Да. Убийца мужчин это диван, так скажем, да? Поэтому
это тоже надо как-то проследить за этим. Наше движение. Поэтому пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, что наш любой сустав, он нуждается в садака. Должен давать садака из них. Каким образом? Естественно, деньгами и хазрату это не обсуждается. Да, это не обсуждается. Это уже известный всем факт. Потому что без этого никак в любом случае. Но это не из хадиса, конечно же. Да. А в хадисе говорится так. Кулля яумин татлугу фихи щамсу. Каждый день, когда восходит солнце, надо давать с суставов садака. Каким образом? Если ты, говорит, миришь людей, поссорившихся, это садака. То есть это и считается садака тоже. Когда ты помогаешь кому-нибудь с его верховым животным, или поднять туда что-либо, посадить его, то это садака. То есть если вы в автобусе уступили место кому-нибудь, да, за это будет садака, это будет саваб. Поэтому по сунне не надо прикидываться спящим, когда рядом стоит бабушка, да. Вы лучше вставайте, да, уступите ей место, вы получите саваб, она будет очень довольна, как бы, да, таким образом. И для ислама еще одна реклама будет. Валь-калиматут таиба. Хорошее слово – это тоже садака. То есть, когда ты говоришь хорошие слова, ты делаешь садака из своего тела. Соответственно, когда ты говоришь плохие слова, ты вредишь своему телу. И, соответственно, твой организм, он может еще и заболеть. Это доказанный факт, дорогие друзья. Мы знаем, как в Японии экспериментировали с водой. Поставили 3 бутыля воды, и этот один японец там каждый день говорил хорошие слова. В одну бутылку воды, туда он положил семена. В каждой из них. Во вторую бутылку он вообще ничего не говорил. В третью бутылку он ругался. И вот где он говорил хорошие слова, то там семена проросли. А где он ничего не говорил или говорил плохие слова, там сгнили семена. То есть хорошее слово, оказывается, меняет состав воды. Мы состоим от 60 до 80% из воды. Соответственно, мы меняем свою структуру, когда говорим хорошие слова. Почему в России все болеют? Потому что все матом ругаются. В Америке, когда что-то случается, они говорят: «Ой, Jesus», да? «О, Иисус», они говорят. «О, май гад», они говорят. А у нас что говорят? Твою, да. Чью-то маму они сразу же в этот момент. Поэтому, конечно, там люди здоровы не из-за медицины, а из-за того, что они «О май гад» говорят, да? А мы болеем как раз из-за этого, из-за этих всех плохих слов, дорогие друзья. Поэтому плохое слово действует на нас, на наш организм губительно. Это и сунной. Потому что валь-калимат таиба садака, если хорошее слово это садака, значит плохое слово это вред получается. Вабикулли хутватин тамшиха или саляти садака. Когда ты идешь на намаз, за каждый шаг будет даваться садака тоже. Как садака запишется. Каждый шаг, когда ты идешь на намаз. И когда ты убираешь из дороги какую-то неприятность, да, которая причиняет людям, это тоже записывается как садака. Мы видим, что все эти вещи, они связаны с движением человека. Поэтому мы получаем посредством движения нашему телу, так скажем, здоровье и получаем хорошее расположение духа. Дорогие друзья, Аллах Тааля, Он создал наше тело и лучше знает. И лучше знает, как обращаться с этим телом. Поэтому Аллах Тааля, Он подчеркивает и говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, «Санурихим аятина фил афаки ва фи анфусихим хатта ятабайяна лахум аннаху л-хак». Мы, говорит, показываем свои знамения, говорит Аллах Тааля, в разных частях света, и в вас самих мы создали знамения, чтобы было ясно, где истина. Когда человек посмотрит на себя, посмотрит на хадисы, на аяты, на то, что мы сейчас рассказали, да, а я сейчас рассказал же не из медицины, я сейчас рассказал из хадисов, медицина лишь это подтверждает. Мы подтверждаем медицину, а медицина это подтверждает. То, соответственно, мы видим, где истина. Что вот она, написанная истина Аллахом Субханаху ва Тааля, и вот мы получаем через это для себя благо. И также Аллах Тааля говорит:
обращая внимание на наши части тела и говорит: «Бисмилляхи рахмани рахим, баля кадирина аля ан нусавия банана». Мы, говорит, в судный день сделаем их кончики пальцев ровными, то есть такими, какие они были. Кончики пальцев раньше люди не понимали, о чем идет речь. Идет речь о отпечатках пальцев. То есть, когда мы восстанем из земли, наши отпечатки будут такими же. Аллах Тааля все у вас создаст. Было бы проще, конечно, гладкими сделать. Да, но Аллах Тааля даже вот это, отпечатки пальцев нам, Аллах Тааля вас создаст у всех такими же, как они были, то есть разными. Поэтому без документов, даже если мы придем в судный день, там будет известно, кто есть кто. Это не проблема. Да, это не проблема. Дорогие друзья, мы должны быть благодарны Аллаху за наше здоровье. И вот это то, что мы перечислили, садака, это и есть благодарность Аллаху Субханаху ва Тааля. Если ты ничего из этого не делаешь, то ты не благодаришь Аллаха за свое здоровье. И, соответственно, ты получаешь потом из-за этого болезнь, вред получаешь. Аллах Тааля говорит: «Бисмилляхи рахмани рахим, «Thumma ла тус'алунна яума идзин анин наим». Вы обязательно будете спрошены о благе. О каком благе? Ибн Аббас, рады Аллаху, говорит, что благо сюда входит и здоровье тоже, и слух, и зрение. Вы будете, говорит, об этом спрошены. Что вы делали с этим здоровьем? Сегодня, к сожалению, здоровье люди губят. Например, есть очень здоровые, сильные люди. Чем они занимаются? Хорошо, если они занимаются спортом, но кому это пользу приносит? То, что он самолет тащит, например. Поезд тащит. Или через него едет, машина проезжает. Кому это пользу приносит? Прицепил бы он к себе плуг. Вот это польза. А то, что самолет сдвинул, это разве польза? За это будет спрошено. С одной стороны, он занимается вроде бы хорошим делом, да? Но за это тоже будет спрошено. Ему скажут: что ты делал со своим здоровьем, которое я тебе дал? Это не только их заслуга. Это Аллах Тааля дает. Есть люди, которых как ни качай, они такую силу не приобретут. Есть здоровье от Аллаха, сила от Аллаха. А что он скажет перед Аллахом? Я самолеты вот сдвигал, да? Поезд таскал с волосами, да, на волосах. А зачем? Зачем? Кому какая польза? Ты с толкача самолет тут завел бы, да? Вот польза была бы какая-то. А так просто сдвинул и все. То есть даже вот о таких вещах будет спрошено. Есть силой, ты должен ими пользоваться, этой силой. Значит, ты должен кому-то помогать. Не просто ходить. Иногда, конечно, у нас, когда силы некуда девать, что мы делаем? В драку ввязываемся. Чтобы показать, насколько ты сильный, да? Это тоже, естественно, за это будет спрос. Поэтому, естественно, надо обо всем об этом думать, и за это будет спрошено. Поэтому Раул саллаллаху алейхи сказал: первое, за что будет спрошено в судный день, из благ, имеется в виду, не в общем, а из благ, которое было дано человеку, это, говорит, будет спрошено о его здоровье тела. И будет спрошено, то есть, что ты делал с этим телом, которое мы дали тебе здоровым, и которое мы поили хорошей чистой водой, прохладной водой. Что ты делал с этим телом? Аллах Тааля спросит. Это первое, что спросит из блага. Не деньги, не имущество какое-то, да? Не дети, не жена, а именно со здоровья начнут. Первым спросит, конечно же, намаз, но когда вот дойдут до благ, которым человек наделен, спросит, оказывается, о здоровье. Что он с этим делал? И также Аллах Тааля нам велел, чтобы мы его благодарили. Аллах Тааля говорит: «Бисмилляхи рахмани рахим, ва иза азана раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум». И поистине, говорит, ваш Господь возвеличит вам, если вы будете его благодарить. Вот это все то, что мы перечислили из наших суставов, которые мы даем садака, это благодарность Аллаху Субханаху ва Тааля. Однажды Абу Зар, рады Аллаху анху, рассказывал: каждый день, говорит, каждый сустав требует от человека садаку. То есть надо давать садака с каждого сустава. За каждую молитву, говорит, намаз, когда читаешь, это садака. То есть наш сустав нуждается в намазе. Пост, ураза, это садака. Хадж – садака. Тасбих – садака. Тахмид – садака. Весь зикр, все поклонение – садака. Помимо того, что мы перечислили, помощь людям, да?
поклонение – это тоже садака из наших суставов. Абу Муса добавил, если он всего этого не делает, то пусть не делает зла, и это будет садака. Поэтому, если ты хочешь быть здоровым, ты должен придерживаться религии. Это, оказывается, вот напрямую связано. А как же с теми, кто религии не придерживается, но все равно здоровые? У них действует другой принцип. Они не делают зла, из-за этого здоровы. Если они будут делать зло, люди, которые намаз не читают, например, да, будут совершать зло, они тоже будут больны. Они будут больны. Поэтому, чтобы им не быть больным, не надо делать зла или чего-то плохого. Вот это сохранение здоровья тоже сюда относится. Видите, какая связь есть? Если человек, мусульманин, например, намаз читает, поклонение делает, выполняет, но еще и зла не делает, он вдвойне здоровый. Он вдвойне здоровый. И здесь мы видим уже связь с другим аятом, где Аллах Тааля сказал, что один верующий стоит 10 неверующих. Здоровье в нем в 10 раз больше. Сила в нем 10 раз больше. Не просто из-за имана, а физически еще оказывается. Понимаете как? Все как связано между собой при детальном рассмотрении. А если неверующий, например, какой-нибудь или несоблюдающий хочет быть здоровым, то ему не надо делать плохих поступков. Если он будет делать зло, творить нечестие, то тоже будет больным человеком. Вот это тоже, дорогие друзья, можно порекомендовать. Например, если кто-то заболел, ему можно сказать: покайся в грехах, не делай плохого, встань на намаз. Он скажет: что я выздоровлю, что ли? Есть такие онкологически больные, которые говорят: вот сейчас встану на намаз и выздоровлю. Может, не выздоровеешь, но, по крайней мере, умрешь мусульманином. По крайней мере, это тоже хороший исход. То есть, по крайней мере, ты уйдешь чистым, так скажем, да. И про чалму, поэтому не забывайте. Пришли к безнадежно больному, подарите ему чалму. Он скажет: зачем? Что это? Скажет: о, это знак величия, это знак уважения, знак знающих людей, да? А потом родственникам шепнете: когда умрет, заверните его вот в это, скажете, да? Ему скажешь, обидится потом, да? Есть такой анекдот, на татарском он звучит более такой интересный. Один человек лежит в больнице. Ему плохо, очень плохо. И врач выходит к родственникам, друзьям и говорит: ему, говорит, плохо, не расстраивайте, говорит, его. Побольше, говорит, с ним хорошо разговаривайте на хорошие позитивные темы, говорит. То есть не надо вот этого негатива. Заходит к нему друг, говорит: о, Али не халяр, ули пуламад. Ну, позитивно же, да, правильно. С хорошим настроением сказал. Вот, поэтому, естественно, уже что говоришь, тоже важно. Не просто позитивное настроение. Хотя вот настроение, дорогие друзья, тоже влияет, иншаллах, на здоровье. Видите, то есть, да, мы можем рассказывать здесь про бинты, про лекарства, про врачей и так далее. Но мы рассказываем про более действенный способ сохранения здоровья. Поэтому, если, иншаллах, будем придерживаться, то Аллах Тааля нас сохранит. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الخاضعين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم جواد الكريم وسميع الدعاء.